Тарихқа көз халхақ Илсе ауылы 12-ші буаттың 2-ші яртыһында барлыққа келген. Бүгін ауылда 462 йорт есепләнә, 1254 кеше яшәй. Үткән елда Илселәр районда үткәрелгән Айык ауыл конкурсында еңү яуланы һәм республика күләмендә лә үз көсөн һынап карайдар. Илсе ауылы үткәндән үсә бара. Учалы қалаһына якын булуы, яшьтәргә эш булуы, ауылдың үдендә генә 5 эшкуардың авылдаштарын эшле итүле, яшьтәрнең туган авылдарында төпләнеп калуына сәбәпсе. Илселә урта мәктәп, фельдшер-акушер пункты, 2 балалар баксаһы, китапхана, почта бүлексәһе, мәсет эшләй. Авылдың мәдәни тормышы ла кайнай. Яңа елды авыл яшьтәре күңелле квест уеннары белән башлап ебәрде. Уен маршрутыла файдалы һәм әһәмиятле этаптардан торды. Күңелле старттар, традицион уктан атып мәргәнлеккә һынашыу, вакытка утын бысау, авыл тарихы буенча белемдәрне тикшерү үзе бер күңелле һынау булды. Авыл киләсәге белемле, рухлы, дәртле яшьтәр кулында. Студентларның кышкы каникуллары мәлендә төрле калаларда белем алган Илсе авылы кызлары хайлап алу турын үтеп, Илсе Һылыукайы гүзәллек бәйгеһендә үзара көз һынаштылар. Уларның башкорт халык юлларын белүләре, аш-һауга осталыгы, йыр-моңга маһирлыктары баһаланды. Кайда уктан ату буенча ярыш оештырыла, шунда ук ата башлайлар диләр уксылар. Ә Илсе авылында үткән уксылар бәйгеһендә Бөрьян, Баймак, Әбиялил районнарынан Өфе, Сибай калаһынан иң мәргәндәр ярышты. Уксыларны карыга килгән һәркем үзе лә үз көсөн һынап караны. Үзебезнең менә башкорт халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын һәр вакыт хаклап калырга тиешбез. Һәм ошо Айык авыл сиктерендә үткәрелгән сара бик һәйбәт сарала. Илсе авылының хакимият башлыкларына зур рәхмәт. Илсе авылы киләсәктә башкорт токымлы юртактары белән дан аласак әле. Эшкуар Зөһрә Батышнаның йылкы малы үрсетеп, авыл малайдарына юртактарын ышанып тапшыруын без авылда үткән Шакай уеннарында күрдек. Иртүк киләбез суббота воскресенье. Аттарды исерәбез дә ашатабыз да. Һәпрәбез дә виз ферманы. Аттарда йөрибез. Аттарыбызны готовить итәбез. Шакай уендары кышкы һабан туйга үрелде. Саф һавала дәртле концерт карап, башкорт халык уеннарында катнашып, көрәшчеләрне лә ат сабыштарында күзәтеп, һәммәһе лә аралашып, файдалы вакыт үткәреп, яшәргә дәрт алып таралышты. Ил язмышы, ир язмышы. Бөек Ватан угышына Илсе авылыннан 343 ир-егет китә. 249 яу яланында ятып кала. Исән калгандардан бөек еңүдең 75 еллыгын бер генә ветеран Фаттахов Наил Закир улы каршы алды. Ул Учалы калаһында яшәй. Утлы Афганистанда ошо авылдан 12 егет интернациональ бурысын үтәй. Улар да һәр ел һайын 15 февральдә яугыр интернационалистларда искә алу көнендә бергә йыелып, еңү һәйкәленә сәскәләр һала. Беркем дә онытылмаячак. Авылдың улы яшьтәге әүдем инәйләре агынәйдәр кырын оештырган. Урта яшьтәгеләрдән тупланган хатын-кызлар советыла ең һызганып эшкә тотынган. Авыл тормышы яньләнде тиләр илселәр. Бында авыл хакимиятен җитәкләгән, бар җәмәгать оешмалары белән берлектә эшкә тотынган тәҗрибәле оештыручы Азат Дамир улы Валитовтың да тырышлыгы мактауга лаек. Миңа калһа бик күп нәмә бәйле булып уйлыйм, аның белән бәйле. Чөнки менә нидә мәктәпте, мәдәниятте, клубты, мәдәният усагын, шулай ук нидә балалар баксаһындагы нидә халык нидәрен эшчеләрен бөтәһендә ялеп итеп, менә төрле сараларга, уны гына түгел инде, менә яңа күп мероприятиялар үтте бит инде, саралар үтте. И халык икенче менә бөтенләй катнашмаган кешеләр катнаша башлаганнар. И ничектер авыл яньләнде. Илселәр тырыштар, бердәмдәр, егәрләр. Уларның барлык хыяллары ла тормышка ашасак. Илсе чемпион!